MTV. Октябрь айының бірінші сәлемін юлап сізні зәңгәр экранар алдында ғадеттәгіше мен Диана Тажиддинова сәлемлейм. Сіз юлаған тауышлар бойынша бүгін кім біріншілік яулауын, әкім білән сау булашырға туры келуін жеткерермен. Әурыннар билгеләгән арада жыршылар белән йорт хайваннары турында аралашырбыз. Ызакка сузмый башлыйк. Дуслар, исегезгә төшереп китәм. Яшьлек тауышы хит парадында атна буена аз тавышлар җыючы белән сау булашабыз. Әлеге җырны соңгы тапкыр тыңлабызык. Карыйбыз. Гомер судай, яшыга, туктап тормый бердәй топына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Һич узмасын бер үк заялларга, матур үтсен иде тик шул гына. Гомер үтмә, үтмә, гомер үтмә, ашыгыплар бездән син китмә. Туктап ял ит, сабыр ит азгына, күп түгел син болай да кыска. Хит парадыбызның икенче традициясе атна сайын бер премьера тәкъдим итү. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына аның кодын белән тавышлар юллагыз. Жәйге күннәр, болында гүлләр, кайда калдылар, соң ул чакылар. Тәүге саф хисләр, тылсымлы кишләр, кайда безнең ялкын учакылар. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Әйләнді жырға, кайчан бергә тормыш корырбыз. Искә төшереп үткән чакларны, бергә бик бәхетле булырбыз. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Синдә уйлыйсың, синдә көтәсең, шулай гомерләрне үтәсең. Тизрәк күрешик, барсын аңлашик, бушка яшьлегебез үтмәсен. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз? Өметләнеп
Kacham ısıraşabız Ümitlenip seni gütem min Яраткан җырчыларыгыз өчен безнең сайтыбызда да тавышлар юлларга була. Шулай ук татар эстрадасы яңалыклары, яңа премьераларны безнең социаль шелтәрдә дә күрә аласыз. Күзәтеп барыгыз, дуслар. Күрүдә гашык булдым мине сиңа Шушы көннән алып тынгы юкы миңа Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр Күзләрем көндә сине эзләр Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар Йолдыз булып күңелемнең күгендә Никләр очрадың йөргән юлларымда Оныта алмам инде гомергә Син генә хыялымда Айлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Айлардагы айырсам да син генә уйларымда Нишлим икән нигә очраттым иркәм Син һаман да тик минем күңелемдә Ничек тырышсам да онталмам сине Кил яныма көтәм сине бүген дә Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Син генә хыялымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Кайлардагы айырсам да син генә уйларымда Булат Гыйләҗевнең җәйге ялларны, җәйге таңнарны искә төшерүче бәхет чишмәсе дип аталган клибын карабыз. Җырны яки клипны бәлки Булатның үзен ошатсагыз, 1320 номерына 108 кодын юллагыз. Hayırlı irde, görsünler. Hayırlı irde, şüpheli.
çeşmesine to'xtab içtim suyun salqinin içtim ushlab içtim jırlab bastım yürek yalqinin Ehbaqi çeşmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Ehbaqi çeşmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Şişmesine qarab tiledim tileklerim Tilekler kabul bular deb ışandı yürekteyim Ehbaqi şişmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Ehbaqi şişmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Neçe kilo? 87 2 kilo razı yok sende yok bana ver. Çeşmesi şiltirib tog'lardan tuban og'a Munda qovushgan g'oshiqlar mangiga birga qola Ehbaqi çeşmesi sirri singa şişesi G'oshiqlar senda qo'naq og'asin shunga o'ynab Ehbaqi çeşmesi sirri singa şişesi G'oshiqlar senda qo'naq og'asin shunga o'ynab Çeşmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Ehbaqi çeşmesi sirri singa şişesi Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Aşıqlar sende qo'naq og'asin shunga o'ynab Dostlar, isingizga tashirib uzam. Agarda jir yoki jirshini o'shatsag'iz, uni 20 nomerna aning kodini yo'llag'iz. Әлегә Камалия башкарында Уйна дустым гармуныңны җырын тыңлап узыйк. Аның коды 112.
Әгәр дә Илсур Мустафин айрым йорт белән яши башласа, бер сүзсез немец овчаркасын алачагын белдерде. Үзләре матур, породасы да яхшы ди Илсур. Сезгә дә шуны киңәш итә. Мизгелләр җыры белән Илсур. Гомерләр әкерен усыныга, исмиләр җилләрдә парышыга, сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Җитешеп калырга татырга, сөюнең шатлыгын рәхәте, кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Айсылу Файзарахманованың йорт хайваннары юк булганы да булмаган. Ә җырчы кыз үзенең эте булу турында хыяллана икән. Дуслар, Айсылуга бүләк тапшырырга теләсәгез, ниндирәкне ясарга кирәген беләсез. Назлы җилләр җыры өчен 110 кодын 1320 номерына тавышлар юллагыз. ашкыныпла язгы җил очып керде. Чәчәкләр хуш исе белән синнән сәлам китерде. Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы
Искандер. Айсылу. Шәшләремне тибрәндерә язның назлы. Ярышка әзерләнәсең. Yok. Үзем için. Просто былай гына. Ничего себе былай гына. А ты крутой. Өйрәтимме? Язгы җилләр, назлы җилләр, тик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә типсеннәр. Язның җылысы һәр җаныга, һәр йөрәк. Как дела? Oui, bien, nous avons fait salam bang parce que bah, vous avez besoin donc dans quelques minutes qu'on va faire donc me rappeler. Nous avons fait salam bang alors tout salut bon badi. SMS. Китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмай, мәңге бергә типсеннәр. Назлы җилләр, тик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмай, мәңге бергә типсеннәр. Күптән түгел генә безгә кушылып киткән резидентыбыз Альбина белән сезне таныштырып китим. Җырчы Саранск шәһәреннән 12 ел элек Казаныбызга күченеп килгән. Альбина үзен Саранск шәһәреннән килгән бердән-бер татар җырчысы дип атый. Бүгенге көндә вокал һәм гитара дәресләрен укыта. Әлегә сезне үзенә бирәм. Килдем әле сезнең янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Сугышлар булмасын җирдә, балалар шат булсыннар. Дус туган якыннар безне сөендереп торсыннар. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз. Матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын
bulsun kügebez, yemli bulsun günübez, deyip şatılık mizgillerin, jırlap dursun kümelebez. Bik kadirli bulup kına, matur turmuşta yaşik. Birge bulup, birden bulup, jirge şatılık üleşik. Dileklerim minin sizge, sağ selamet bulağız, matur bulsun işlerigiz, yaktı bulsun yolağız. Koyaşlı bulsun gügebez, yemli bulsun günübez, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümelebez. Koyaşlı bulsun gügebez, yemli bulsun günübez, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümelebez. Deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümelebez, jırlap dursun kümelebez. Birge bulayık dep jırlauçı Regina Nur gailesinde pisi yaşagan. Әлігі мәші 18 yaşын тутырып үлгірген. Regina bildirүнчә, ул гаилә әгъзасына әйләнеп биткән була. Ә хәзер исә Reginalar гаиләсендә йорт хайваннары юк. Хит парадыбызның 3-нче баскычына урнашкан җырчыны каршы алыйк. Çiçekler yılmaya, emin senin karşında, emin senin kulunda, emin senin karşında, emin senin kulunda. Nerse bulur ayt bağırım, dağını bir kod uçraşsak, dağını bir kod uçraşıp, bir-birine göz salsak, dağını bir kod uçraşıp, bir-birine göz salsak. Aman bik yarak, iki yürek orası, bir-birinden ayrılamayk, bizge bit birge bulası, bir-birinden ayrılamayk, bizge bit birge bulası. Çiçekler yılmaya, emin senin karşında, emin senin kulunda, emin senin karşında, birge bulaykın birge, emin senin karşında, birge bulaykın birge, emin senin karşında, birge bulaykın. Марат Ахмадиевларның йорт хайваннары юк. Ә менә аның абыйсында алар җитәрлек икән. Марат аларга барып, күңел ачып кайта, шуңа үзләрендә әлеге йорт хайваннары юк. Ә якын киләчәктә Марат зур аквариум белән экзотик балыклар алырга хыяллана икән. Яшьлек тавышының көмеш медаль иясе сезнең экраннарда.
Kuşak üsken yağım Sağınıklar isime düşürem Jegim ahtır künlerde Ayı zenger köklerde Işık kaytam tuğan üsken jirge Uramlardan uyunat yürügen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytasıydı Uramlardan uyunat yürügen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytasıydı Avılım avılkayım Tanış her bir sokmağın Yalan tepiye girgen yaklarım Uramlarını bir itip Yaştaşlarını üz itip Oynap üstük senin koşağında Uramlardan uyunap yürügen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytasıydı Uramlardan uyunap yürügen Yaşlıkka qaytar idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytasıydı Газиз туған йұртқайым Бишік жырын жырлады әнкәйім Бірге типсін yüreklер Бірге ұлсын ғұмырлер Матур тұрмыш бәхет шатылынды Урамдардан уйнап йөргән Яшьлеккә кайтыр идем Шалгыр килеп үскән шакларга Бер кайтасы иде Урамдардан уйнап йөргән Яшьлеккә кайтыр идем Шалгыр килеп үскән шакларга Бер кайтасы иде Шалгыр килеп үскән шакларга Бер кайтасы иде Киләсе җырчыбыз Марсилиянең эте бар. Исеме аның Малыш. Җырчы белдерүенчә, ул Малыш белән бик якын. Этен дә бик акыллы дип саный ул. Сөйләшә генә белми инде менә дип елмайды Марсилия. Сезнең тавышлар ярдәмендә беренче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз. Иге.
шыққан модельлер нешік шәп. Мода, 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 болмай модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер нешік шәп. Ай-ай, кейін заманча гламур журналда күңілгейін күкілерге ұшар. Кем болмасын хич сен косма қызда, бәқтің келіп иңіңнен құшар. Мода, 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 болмай модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер нешік шәп. Мода, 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 болмай модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер нешік шәп. Мода белән киенә белү сихри рәхәтлек бирә күзләргә. Бөтен дөньялар ямьләнеп китә. Шатлык нур өсти хәтта күзләргә. Мода, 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 болмай модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер нешік шәп. Мода, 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 болмай модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер нешік шәп. Мода, мода, мода. Яшьлек тавышы хит парадын бүгенгә тәмамлап торыйк. Киләсе атнада шул ук вакытта, шушы ук урында очрашырбыз. Күңелле, продуктив яллар теләп, мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.